Республика һаумы Башкортстаныбыздың бердәм халкы. Башкорт теленең тарихы 100 мең ел менән генә сикләнмәгән. Дур биләмәләрдә яшәгән ата-бабаларыбыз ырулар булып тупланып гомер иткән. Бүгенге һөйләшүебез ырулар коры, башкорт йөре, киемдәре, тамгаһы дигән төшенсә астында барасак. Хөрмәтле телевизор караусылар, һөйләшүгә һез дә кушылыгыз. 2-925-985 телефоннарына шылтыратып, я 937-30-77 177 хандарын йыйып, WhatsApp-ка язып, үз һорауларыгызны һәм фикерләрегезне yetkерә алаһыгыз. Рәхим итегез, телефон хандарыбыз һезнең экраннарда. Шулай итеп, студия кунаклары менән ихлас күңелдән таныштырабыз. Башкортстанның дәүләт йылышы курултайы рәисе урынбасары, Бөтә дөнья башкортлары курултайы президиумы рәисе Эльвира Ринат-кызы Аятқолова. Хәерле иртә, һаумыгыз. Һәм тарих фәннәре кандидаты Башкортстан Республикаһының милли архивының бүлек итәкчесе Азат Шакирян улы Ярмолин шулай студиябызда кунакта. Һаумыгыз. Хәерле иртә. Хәерле иртә, хөрмәтле дуслар. Әңгәмәбезгә һез дә ихлас күңелдән кушылырга дип ышанабыз. Ырулар корына без бүген старт бирәбез. Сәлам республика, без бергә дигән этап башланды. Шуның менән без һәр көн һайын республикабызның һәр бер районына килеп сыгырга исәп тотабыз. Һәм быел Башкортстаныбызда тарих елы. Әйдәгез менә ошо ниһаять әһәмиятле, мөһим датаның әһәмиятен тагы бер дә хәзер алып, үз фикерләрне ортаклашайык. Сәлам республика тагы бер тапкыр ысынлапты. Быел Бөтә дөнья башкортлары курултайы тарих елы дип игълан итте һәм дәррәү уны бөтә әйтәйек башкортлар яшәгән ерләрдә, районнарда, безнең төбәктәрдә, сит илләрдә дәррәү уны алдылар бит инде һәм әлбиттә безнең пландар бик күп, бик зур, чөнки башкортларның тарихына килгәндә ул бик йөкмәткеле, төрле саралар, төрле вакыйгалар, безнең билдәле шәхестәр турында бер елда ла һөйләһәк тә һөйләп беткеһедер дип уйлыйбыз. Әлбиттә без курултай ягынан шундый зур гына план эшләп, безнең районнар белән бәйләнешкә инеп, башкортлар яшәгән төбәктәр белән бәйләнешкә инеп, ниндидер үзебезнең тәкъдимнәрне yetkердек. Әмма әлбиттә һәр бер районның, һәр бер өлкәнең үзләренең шәхестәре, үзләренең уларга гына хас планы вакыйгалар бар. Шуның өчен һәр бер район, һәр бер регион үз планы менән эштә алып барасак. Ә булай безне берләштергән проектларга килгәндә, менә без былтыр башлагайнык, безнең Шаймуратов генерал Рәсәй герое булды бит инде, бик куанычлы хәл булды былтыр. Һәм ошо дәвам итеп, без былтыр архивларда эшләп, зур шундый тикшеренүләр үткәреп, һәм иң мөһиме Шаймуратовтарның варислары менән бәйләнешкә инеп, Шаймуратов дивизияның исемлеген тултыру өстендә эш алып бардык. Һәм аны бер айдан ала бирһә, ошо китаптың исем туен үткәрәбез. Әле ошо мәгълүмат тулыгынча махсус сайтта бар, Башков дивизия дигән сайтында бар. Һәм әле унда кирип карарга мөмкинлек бар. Бу проектты без дәвам итәбез һәм ышанабыз, һәр бер районда кушыласактар, безнең балалар кушыласак, чөнки мәктәпләрдә ошо эштә алып барырга кирәк. Менә бу шундый проектка таянып быел Дөнья Камурдар проектын башларга ниятебез бар. Һәм иң зур, иң төп проектларның береһе, менә аны әйтеп үтте бит инде, безнең ырулар турында, ырулар коры үткәрергә һәр бер районда, ләкин бер районда берничә районнарның был ырулың вәкилләрен сакырып, улар белән һүз алышып, формалаштырып дип әйтәк бу хәрәкәтте, чөнки менә бу аднала без бер районна юлланабыз, унда күрше районнардан елдәк ырыуы килә һәм улар белән һөйләшеп, аралашып, съезд үткәреп, унда елдәк ырыуның башлыгын һайларга безнең ният бар. Һәм әлбиттә бу хәрәкәт бик кызыклы, беренчедән, икенчедән күп ялеп итә безнең яшьләрдә, чөнки әле күреп торабыз, башкорт тарихына, милли киеменә бүген игътибар бик зур һәм социаль челтәрдә күреп барабыз. Ул элек был әбиләр, бабайлар гына уның белән шөгыльләнә, кызыксына дип әйтеп булмый. Бүген яшьләр дә бик әүдем кушыла ошо хәрәкәткә. Тарих елы республикабызда Азат Шакирян улы тарихсы olarak был елды мөгаим байрам тарихсы. Байрам күк. Әле күдегез янып ултыра. Көндә байрам дип кабул итәргә була инде. Исламда быел башкорт тарихы елы дип игълан ителгән. Дөнья башкортлары курултайы тарафынан менә Эльвираның атына әйтеп үтмешләй, без был елды 4-5-6 юнәлештә эшләргә теләйбез.
ошо биздин электен шелп келген курултайдын проекттарынын дawamы буласак инде яңы этапта мына Шаймарат варistары булха. Шулай ук бер этап инде тагы яңы проект Мин Төнья камырлары нәселеннән дип аталайынды. Шулай ук кызыклы проект ошо биздин гомумән тарих проекты бергә, халык менән бергә эшләтү максатынан куелган, ягъни халык ниндәйдә тамашасы түгел, ошонда тура катнашуысы, ошо эзләнүсе, ошо проектты бергә эшләүсе буларакта. Шуңа күрә менә Шаймарат варistары тап шулай булды. Онда без игълан иткәйник ошо телевидениеша халыкка мөрәҗәгать иткәйник, без күп кенә хаттар алдык, анкеталар алдык. Шуңа күрә лә менә яңа проект хала шундай халыктан җавап булыр дип уйлыйбыз инде. Мына ошо юнәлештәрдән береһе әлбәттә безнең менә Ырузар хәрәкәте. Ырузар хәрәкәтен алып караганда ул әле яңа хәрәкәт дип атап булмый бит. Буга бер 20-30 ел тирәһе ана вакыт бар. Ягъни менә ул хәрәкәт әллә китеп бара, чөнки тарих, дүйим тарих бар, һәм бар гаилә тарихы. Менә шәҗәрә кеше эшләһә, үзенең тамырларын өйрәнә башлаһа, ул тарихка якыная һәм ошо шәҗәрә аша менә үзенең дүйим тарихын өйрәнә башлай. Менә яңрак кына әйткәндәй Милли архив бүгүнкү көндә күргәзмәләр оештыра. Мега һәм планета сауда үзәкләрендә менә миңа үземә лә унда катнашырга туры килде. Халык менә бул снапта шәҗәрәләрне ошо тарихты бик кызык кабул итә. Һәм кызыксыналар, һәм менә шунда күренә инде снапта халыктың ошо темага битараф булмавы. Шуңа күрә лә менә без ошо юнәлештә эште алып барабыз инде. Мына тамашачыларның хәтеренә төшереп үтәйек. Бүгенге безнең тапшырыбызда әйттек бит инде Ырулар корына без старт бирәбез һәм бик үзенчәлекле генә әңгәмә буласак, чөнки берничә минуттан безнең менән Skype аша тура бәйләнешкә Мәскәү калаһы сыгасак, Мәскәү калаһында яшәүче тарихчы, улай геральдист, менә шу башкорт ыруларының гербтарын төзү үзенчәлекләре һәм ни өчен менә Кирилл Викторович исемле тарихчы иде. Тап башкорт ыруларының кызыксына башлаган һәм нисегрәк итеп ошо гербтарды төзүдә нимәгә игътибар итә, шуларның бөтә булган үзенчәлекләрен асып бирәсәк, әлбәттә менә беренче минутта икән Skype менән уның менән һөйләшеп алдык. Мәскәү менән бик кызыклы буласак, шуңа карамай күрмәй калмагыз. Шулай безнең студиябызга философия фәннәре кандидаты Рафил Рифкат улы Асылгужиндың инеүе һәм аның тос фикерләрен ишетү планлаштырылган тарих фәннәре кандидаты Юлдаш Мөхәммәд улы Юсупов та үзенең тос һәм фәһемле кирәкле фикерләрен яңгыратасак, барыһы бүгенге безнең программа дәвамында буласак. Тарих елы, ысынлап та халкыбыздың тарихы, ул ыруларыбыздың тарихы, һәм менә ошо ырулар корынан һез ниндәйрәк һөҙөмтәләр көтәһегеҙ? Мына әле переходынка турганда әйтеренем, ни өчен Мәскәүдә яшәгән геральдист безнең менән шөгыльләнә дип. Чөнки башкортлар беренче булып үзләренең шундый геральдиканы тормышка ашыру, геральдик гербтар эшләүдә беренче булып башландылар халыктар арасында. Шуның өчен менә башкортларга шундый бүген зур игътибар белән карайдар бит инде һәм әлбәттә бу бөтен әле кызыклы бу эштең һөҙөмтәһе нинди буласак. Һәм әлбәттә руларга килгәндә һәрбер кеше өчен ниндидер яңа асыштар, менә Ләззәт Шөкрәнов әйтеп үтте бит инде, сауда үзәкләрендә кешеләр килә, кайһы бер кешеләр бит инде кызганычка каршы дип әйтәйме, үзенең гаилә тарихы менән бик кызыксынмай. Яшәй, менә мин бүген яшәйм, менә минең бүгенге көне миңа кызык бит инде. Эзләнә башлаһа, ниндидер тарих документларын карай башлаһа, бик хикмәтле, бай тарихы икән уның гаиләһенең. Ни өчен менә мин Төнья камырларының варислары дип әйтәбез, унда ла бит инде кеше эзләнә башлаһа, минең улатайым, улатайым Парижга барып киткән икән дип шундай асыштар булуы мөмкин. Әлбәттә, шундый тарихты белү һәрбер гаиләгә бик мөһим. Чөнки монда мин сәясәтмен буларак әйтермен инде, чөнки бүген бит инде шундый заман дип әйтәйек, безнең балалар менән, яшьтәр менән уларның игътибарын ялеп итүчеләр бик күп һәм уларның максаттары ла төрле, уларның әйтәйек нинди һөҙөмтәгә китергә уларга гына билдәле һәм кеше үзенең тарихын белмәгән, тамырлары булмаган кеше менән эшләү еңел. Уңа бит менә бүгенге ниндидер әлеге генә көнкүреш мәсьәлә менән генә уның йөрәгенә барып итерлек.
һин телеңде белмәһәң дә ярай, тарихты белмәһәң дә ярай. Бала яки үҫмер үҙенең тарихын, ғаиләһен белһә, уның менән былай гына, ябай гына эшләп булмаясаҡ. Уның аңына кереп ниндәйҙер яңы ҡиммәттәр биреп булмаясаҡ. Шуның өсөн был төрлө яҡтан да әйтәйек, ғаилә өсөн дә, дәүләт өсөн дә әйтер инем, был бик мөһим йүнәлеш. Һәм әлбиттә тамашасы түгел, үҙҙәре ҡатнаша. Азат Шикрән, ысынлап та шулай. Беҙҙең бөгөн проекттар, ҡоролтайҙың бик күп кем теләй ҡатнашырға, кемдең ниндәйҙер ҡыҙыҡһыныу бар, улар беҙгә мөрәжәғәт итеп, беҙ уларҙы урындарҙа, райондар менән, Өфөлә йәшәһә, беҙҙең менән эшләйҙәр, Өфөләлә беҙҙең ҡоролтай бар. Шуңа һәр кем үҙен ошо проекттарҙа таба ала. Теләк белдереп килһәләр, мин әйтер инем, ҡоролтайҙың ишектәре һәр ваҡыт асыҡ, киләләр беҙгә төрлө проекттар. Менә әле тарих йылындағы булған проекттар, беҙҙең Азат Шикрән тарих комиссияның етәкле рәйесе, улар тарихсыларҙы йыйып, фекер алашалар, һәм эксперттар беҙҙең бик күп, һәм аҙаҡ ошо пландарға килгәндә беҙ бөтәһенең дә әйтәйек теләктәрен, проекттарын күҙ уңында тотабыҙ. Һәм мөһим документ мына ошо көндәрҙә беҙ уны беҙҙең сайтҡа һаласаҡбыҙ, ул башҡорт халҡының үҫеш стратегияһы. Һәм ошо үҫеш стратегиялыға тап килә ошо башҡорт тарих йылы. Шуның өсөн беҙ был эште шундай комплексно алып барабыҙ тип әйтер инем. Яңылышмаһам, был проект 3 айға планлаштырылған. Ысынлап та башҡорт ырыуҙары шулай күпме? Һеҙ аҙна һайын урындарға сығып саралар үткәрергә ниәтләнәһегеҙ? Ул 3 айға һуҙыла, сөнки ул беҙҙең арҡала һуҙыла ул. Сөнки ул беҙҙең тапшырыу арҡаһында беҙ табышы проектҡа һәр дүшәмбе көндө ваҡыт бирәсәкбеҙ һәм анда бер 12 ырыу булды әле ул. Бында әммә әйтергә кәрәк, башҡорт ырыуҙары күп, 40-тан ашыу һәм ғөмүмән, мына мин әйтеп китер инем, был мына әле ырыуҙар хәрәкәте, мына әле һеҙҙең менән дә был яңы кимәлдәге проект тип әйтер инем. Ул ғөмүмән ошо беҙҙең тарихыбыҙға яңы ҡараш. Яңы ҡараш, мына хатта үҙегеҙ күреп тораһығыҙ, был тема Мәскәү тарихсыларында ла ҡыҙыҡһындыра. Мына Эльвира әйтмешләй, ул теге өләсәйҙәр, олатайҙарҙың ғына теге тарихы түгел. Менә бөгөн күрһәк, ул мына ошо ырыуҙар хәрәкәтенә ауаздаш булған Мәргән Уҡсы бик популяр булып китте. Шуға күрә лә был яңы импульс бирәсәк был тарихка тип уйлайым. Һәм ғөмүмән был бит инде шулай уҡ беҙ бит инде республикала этнотуризм тигән йүнәлеште үҫтерергә тип тырышабыҙ. Мына был шул этнотуризмның бер ҙур ғына сегменты ла булыр дип уйлайбыҙ инде. Унда ашыу, тарихи реконструкция һәм башҡалар. Милли кейемдәр. Һәм ғөмүмән киләсәктә мына республика йәшәгән һәр милләт, шулай башҡорттар да ҡайһы ырыуҙарҙан, ҡайһы ырыу ерҙәренән ул ғорурланып әйтергә тейеш дип уйлайбыҙ. Әйткәндәй, мына һуңғы йылдарҙа хатта республиканың райондарында ла бағаналар барлыҡҡа килде, иғтибар иткәнегеҙҙер ырыуҙар исемдәре менән. Йәғни, мына был ысынлап та яңы ҡараштың һөҙөмтәһе. Һәм Эльвира әйтмешләй, дөрөҫ фекер, ысынлап та беҙ теге бүгөнгө көн менән генә теге телевизорға ҡарап ҡына теге супермаркетҡа һәм нәмә менән генә йәшәргә тейеш түгелбеҙ бит. Беҙ әгәр киләсәктә ныҡлы шәхестәр үҫтерергә теләйбеҙ икән, ул ағас ул тамырҙары менән ныҡлы, тарихы менән. Ошо аҙна 29-нсы ғинуар көндө Борай районы үҙәгендә елдәк ырыуы осрашыуы ҡороу үтә бит. Унда шулай беренсе район вәкилдәре килеп үтелгән. Әйҙәгеҙ, менә халыҡты ҡыҙыҡһындырып үтәйек. Мында ултырып ҡына ул теге тарихи ғына һөйләшеү түгел бит. Балаларҙы ла ул Нурбустан фильмда күрәтергә ишетеп ҡалдыҡ. Мин үҙемдең менә ысынлап та барып ҡарағым килә. Әйҙә, халыҡҡа ла тулыраҡ мәғлүмәт еткерәйек. Бара алмайым. Әлегә юҡ. Эфирҙа булам. Әлбиттә, беҙ ошо эштә алып барғанда тағы бер тапҡыр әйтәм, беҙҙең үҫмерҙәргә, балаларға ла таянып эшләйбеҙ. Шуның өсөн беҙ, мына мин рәхмәтле, сәләм беҙҙең каналына, иртәнге каналға һәм Гөлназ Фаритна етәкләгән Тамыр каналына, сөнки берлектә алып барабыҙ ошо ҙур эште. Һәм Тамыр каналы беҙҙең менән ошо ырыуҙарҙың ҡорҙарына барасаҡ. Әле генә бит инде йыл аҙағында Нурбустан сериал сыҡты, башҡорт телендә беренсе анимацион сериал, һәм ошо сериалды күрһәтеп, ошо сериалға таянып төрлө викториналар, бөгөн бит балалар беҙҙең квест, уйын яраталар, мына улар целевая аудитория тиәйтек. Улар менән уйындар үткәреп һәм планлаштырған беҙ икенсе өлкәләргә сығырға ла беҙҙең уйыбыҙ бар.
Ошо ырыуларга хас булган милли кейемдә балалар белән фотосессия. Ул бик матур күренеш буласак, чөнки бүген бит инде фотолар социаль селтәрдә, гомумән фотолар менән күп проекттар бар. Шуның өчен балалар өчен шундый фотосессия профессиональ кимәлендә үткәрелгән матур башкорт милли кейемендә үткәрү ул бик матур күренеш буласак. Һәм менә кисә генә безнең балалар өчен чыккан бер бөртек дип әйтик журнал Акбулат үзенең 30 елын билдәләне. Кисә 30 ел элек беренче номер сыккан һәм Ларис Хашимовна Абдуллина безнең курултайның агзасы. Ул үзенең программаһы менән Акбулат менән балалар баксаһына барасак һәм шулай итеп без кор ыру дип әйткәндә әлбәттә олылар гына елып һөйләшмәй, ә балалар да үзләре белергә тиеш, кайһы ырудан, кем уның ата-бабалары һәм әлбәттә горурланырга тиештер һәм шулык милли кейем аша ниндидер уендар аша, шулык мәргән уксы аша аңларга тарих ул борынгы китаптарда, китапханаларда гына ятмый, тарих ул минең туралы, минең гаиләм турында һәм артабан был мәгълүматты мин үземнең артабан гаиләмә тапшырасакмын дигән уятырга тиешбез шунда тойгылар. Без әле менә елдә керү турында әйттек, ул 29-нчы гыйнвар көндә буласак, тагы башка һәрбер аднаның һәрбер юмагында нинди районнар, ниндирәк ырулар һәм ни өчен тап ошо ырулар кай районнардан тупланасак, студия кунаклары менән һөйләшәсәк, бу Юлдаш Юсупов, шулай Рафил Асылгужин менән ентекләп тукталырга итеп тотабыз. Инде хөрмәтле кунаклар, без һезнең менән Сәлам программасында, Сәлам Республика проектында ырулар проектына старт бирдек. Төпле аягыз менән тибетек ошо проектка. Наил бер генә өстәп үтәм, менә әле безнең тамашалар карап бит инде үзегезнең ыруларыгызды белмәһәгез, кайһы яктан чыкканыгыз дип, менә безнең тарихчылар зур рәхмәттер белдерә буларга. Бик зур эш алып бардылар ошо һуңгы елларда һәм безнең әле электрон баш архивтың электрон ресурслары бар. Шунда кереп, үзегезнең авылыгызды карап, үзегез турында мәгълүмат табырга мөмкинлек бар. Ул планшетлар турында зачкрен шайтып үтте бит сауда үзәкләрендә. Мына өйдәле утырып, баш архивтың сайтына кереп, табырга мәгълүмат мөмкинлек бар. Һәм теләүчеләр булса, ошо ырулар корына кушылырга рәхим итегез дип әйтәм. Минем уйлавымча, монда бернисә 100 генә кеше түгел, 1000 кеше буласак, чөнки менә әле без менә курултай шундай шәп мөмкинлек бирә, үзегезнең ырыуыгызды, үзегезнең тамырыгыз, нәселегезне белү буенча, шуңа һәр иртәне Сәлам Республика проектын карап барырга онытмагыз. Без һезнең өчен эшләйбез әйткәндәй. Студиябыз кунактарыбызга зур рәхмәт әйтәбез. Бөтә дөнья башкортлары курултайы президиумы рәисе, Башкортстан Республиканың дәүләт йыелышы курултай рәисе орынбасары Эльвира Ринат кызы Аяткулова булды бу иртәлә безнең һәм тарих фәннәре кандидаты Башкортстан Республиканың милли архивының бүлек итәкчесе Азат Шакирян улы Ярмуллин. Зур рәхмәт, уңышлы көн һезгә. Зур итеп рәхмәт. Эфирда Сәлам Республика проекты бүгендән башлап, хөрмәтле дуслар. Бүген әйткәндә тарихи көн, чөнки Сәлам Республика без бергә дигән яңа этап старт ала һәм бүгендән башлап ырулар корынала без старт бирәбез. Башкортстан Юлдаш телеканалында бөтен башкортлар курултайы белән берлектә оештырылган проект күптәрегезнең күңеленә хуш килер дип ышанабыз һәм ихлас күңелдән сираттагы студия кунаклары белән таныштырырга ашыгабыз иде. Тарих фәннәре кандидаты Башкортстан Республикаһының Фәннәр академиясының стратегик тикшеренүләр мәдәни анализ үзәге итәкчесе Юлдаш Мөхәммәт улы Юсупов студиябызда. Һаумыгыз. Шулай философия фәннәре кандидаты Рафил Рифгат улы Асылгужинды сәламләйбез. Һаумыгыз, хәерле иртә. Хөрмәтле кунакларыбыз менән әңгәмәне башлар алдыннан вәгъдә итүебезчә, без Мәскәү менән тура бәйләнешкә Skype аша сыгабыз. Инде Skype аша безнең менән бәйләнештә тарихчы, геральдист Кирилл Переходенко. Кирилл Викторович, доброе утро. Доброе утро. Мы вас прекрасно слышим, хотим еще увидеть. Как ваши дела пока расскажите? В Москве раннее утро. Да, в Москве раннее утро, солнце еще не встало, но, как видите, работа уже кипит. Собственно, как всегда. Кирилл, давайте с вами сначала познакомимся, потому что видеться будем каждую неделю. Откуда у вас такое интересное увлечение? Это увлечение у меня давно, еще фактически со школьных лет. Вот. Ну и по образованию я историк, я закончил исторический факультет Тверского университета, где моя главная специализация, собственно говоря, была история геральдики.
Поскольку геральдика всегда связана либо с человеком, либо с каким-то конкретным местом, городом, регионом, то, конечно, узнать историю, узнать особенности какие-то через символы, это всегда интересно, это всегда любопытно, занимательно. Часто это целая история такая с загадками, с какими-то расследованиями. Конечно, пройти мимо такого красивого исторического приключения довольно сложно. Поэтому геральдика, она привлекает всех, ну, некоторые начинают ей заниматься и профессионально. Вот. Это та дисциплина, которой можно заниматься бесконечно, и с каждым годом понимаешь, насколько немного ты знаешь в этой дисциплине, в этой науке, узнаешь все больше и больше, и конца и края этому нет. Кирилл Викторович, ну почему именно гербы башкирских родов вас заинтересовали? Это очень интересная история. На самом деле сейчас в Российской Федерации восстанавливается особое отношение к символике, в частности, к геральдике, и в частности к геральдике муниципальных образований. И вот Республика Башкирия – это один из немногих регионов в Российской Федерации, где на уровне районов и городов вся муниципальная геральдика уже создана. То есть воссоздана. Но при этом существует огромный интересный пласт исторической башкирской символики родовой. Вот. И не так давно, собственно говоря, когда Всемирный Курултай занялся вот таким масштабным исследованием генеалогии, истории башкирских родов, возник вопрос о том, что при такой богатой истории, при такой исторической символике нет никаких символов, которые, с одной стороны, традиционны, а с другой стороны, современны и понятны не только в узком кругу там, башкирского рода, башкирского народа, но и понятны на международном уровне. Поскольку геральдика – это наука традиционная и известная и понятная на уровне символов, собственно говоря, ну, практически во всем мире. Каждое государство имеет свой герб, представленный на международной арене. Также и здесь возник вопрос о том, что, имея какую-то традиционную символику, нету той символики, которая могла бы представить род на более широком, таком, вплоть до международного контура. Вот. И, собственно, возник проект совместно с Всемирным Курултаем Башкира о том, чтобы такую символику создать. При этом основная задача была не просто создать с нуля, а создать так, чтобы она тесно перекликалась, переплеталась даже с тем традиционным наследием, которое уже существует. С тем, чтобы это не было что-то оторванное и привнесенное извне, а создавалось именно на тех корнях, которые сохранены, которые уже существуют. Это была очень интересная задача. Собственно, вот мы с Юлдашем Юсуповым начали реализацию этого проекта. Мы только в начале пути, вот, но проект вырисовывается очень интересный. Кирилл Викторович, вы сказали, что начало только пути. Какие гербы на сегодняшний день готовы? Ну вот сейчас мы разрабатываем 10 родовых гербов. Из них один уже представлен на заседании старейшин рода. Это герб Юрматы. Помимо герба Юрматы сейчас у нас в работе герб Юрми, Унлар, Табын, Мин, Кыргыз, Эректе, Гирей, Гайна и Балыксы. То есть вот 10 гербов. Вот, род Юрматы оказался самым первым в интересе, в работе. Мы представили проект. Он был тщательно одобрен старейшинами, рассмотрен и получил одобрение. Вот сейчас мы провели некоторые стилистические доработки, и я думаю, что в ближайшее время этот герб будет утвержден родом в качестве официального символа. Вот, а тут, я думаю, Юлдаш Юсупов сможет более точно сказать по срокам, когда это знаменательное событие произойдет. Вот. Но фактически герб уже создан. Мы его только что видели. Вкратце, поподробнее расскажите, на что вы обратили внимание, что хотели выразить вот этой символикой?
Да, смотрите, говоря о геральдике, о гербе, нужно иметь в виду, что герб – это изображение, которое создается по традиционным, принятым уже в течение нескольких веков сформированным правилам. Здесь это символическое изображение, в котором мы используем конкретные фигуры как некие образы. То есть не просто фигуры, а именно образы в особой манере выполнены. И, подходя к гербам башкирских родов, мы опирались на древнее народное сказание, зафиксированное еще в 17 веке Киса и Чингисхан, вот, в котором описано, как Чингисхан своим бием дает символы их и их рода. В частности, среди этих символов это птица, это дерево, это тамга и аран, боевой клич. Вот. У Юрматы птица – это кречет, мы его видим, собственно, в гербе. Дерево – это ветла, тоже изображенная. И, собственно говоря, тамга. Представлен и девиз внизу на девизной ленте Актайлак тоже сохранен. В чем же здесь как бы вот еще нюансы, да? То есть помимо того, что как бы вот вроде бы все символы взяты. Если мы посмотрим на дерево, оно не простое дерево. Это дерево с одним корнем, с одним основанием и с двумя стволами. Мы знаем, что у Юрматы есть род-побратим Юрми. То есть два рода, происшедшие от одного предка. И вот это вот дерево, имеющее один корень и два ствола, это вот два братских рода. В гербе Юрми это дерево также будет обыграно. Вот. Собственно, кречет, летящий в данном случае влево, не совсем традиционной геральдической формы, но она показывает, что род Юрматы традиционно располагается на восточных землях республики. Плюс, если мы внимательно посмотрим, то дерево не просто стоит, оно стоит на горе. И это та самая гора Таратау, священная гора для многих родов башкир, которая находится на Юрматинской земле, и которая свято почитается. Вот она тоже сохранена. То есть ее нету в тех древних символах, о которых нам говорит предание, но это тот священный символ, который мы должны сохранить, и тот символ, который является действительно особенностью рода, особенностью истории рода, вот это вот почитание, сохранение своих корней. Кирилл Викторович, Вот, спасибо большое. Да. Сейчас про юрматинцев очень подробно не будем говорить, потому что о них будем говорить, когда у нас будет программа, посвященная этому роду. Вам большое спасибо. Будем видеться с вами каждую неделю, будем узнавать еще больше новой информации. Кирилл Викторович, давайте договоримся так. Вот сейчас нас смотрит миллионная аудитория. Договоримся так, что каждый понедельник вы будете просыпаться рано. В 7 утра, по-вашему. Чтобы общаться с нами. Договорились? Хорошо, договорились. Все, спасибо большое. Дурит Рахмат. Шулай итеп, тарихчы геральдист Кирилл Переходенко Мәскәү қалағынан беҙҙең Мәскәү паша тура бәйләнештә булды, хөрмәтле дуҫтар. Инде студиябыҙ ҡунаҡтарына хәҙер күсәйек. Юлдаш Мөхәммәт улы Йосупов һәм Рафил Рифҡәт улы Аҫылғужы менән әңгәмәләштек. Хәйерле иртә тағы берҙә. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Үҙенсәлекле проект. Бына әле Кириллды сынапта әргәмдә уһа ҡосаҡлап алырға була. Сөнки ул бик кәрәкле, фәһемле шалып торған. Юлдаш Мөхәммәт улы һеҙҙең инициатива менән башланған. Һөйләгеҙ, нисегәрәк килеп сыҡты ул? Бик ҡыҙыҡ килеп сыҡты. Мин тәүге тапҡыр Кириллды бер авторитет каналда күргәйнем. Хабсуттех дигән ул генеалогический проект. Хабсуттех YouTube каналында күргәйнем. 2 тапҡыр уланда лекция уҡығайны. Һәм уның ошо неләр сығанаҡтарҙы белгәс битендә һәр бер ырыуҙың битендә үҙенең ураны, ағасы, неләр атрибуттары бар битендә. Шуны белеп битендә Кириллға мөрәжәғәт иттем. Ошо булган неләрҙе герб формаһында эшләргә булырмы, юҡмы дип һораным. Үҙем әле әҙерәк кенә әйттем инде, сомневался булдым инде. Ләкин ул бик ҡыҙыҡһынды. Был проект менән бик әүҙем сразу как с места в карьеру әйткәндә бит инде эшләй башланы һәм беҙ күреүебеҙсә уже һәр бер 10 герб әҙер дип әйтергә лә була хәҙер. Бик профессионал яҡтан килгән бит инде. Уның үҙенең художнигы бар бит инде, рәссамы. Үҙенән бик профессионал тарихсы бит инде. Шуға күрә шулай уның белән эшкә сығып һәм ҡоролтай менән бергә әүҙем
эшләргә шул эшләй башлана инде. Һәм бөлүбезсә битендә бу тик безнең генә ягъни аерым кешенең генә гербы түгел битендә. Ул дөйем алганда ырыудан гербы. Шуңа күрә дөйем ырыу үзе уны кабул итәргә тиеш. Ләкин мәсәлән Юрматлар кабул иттеме әле? Юрмата әле кабул итмәгәндәр. Бу гербтың проекты гына булып тора. Ләкин без март айында уны планлаштырырга уйлайбыз һәм шунда шулай ук герб нигә сыгырбыз инде. Әлеге вакытта безнең күз аңында битендә Елдәк ырыуының яйнаны Елдәк ырыуын без сак-сак кына беренче тапкыр гына йыябыз. Шуңа күрә безнең төп максатыбыз анда ырыу тарихы менән, ырыу ни менән кызыксындыру гына. Шуңа күрә әлеге вакытта Елдәктәргә герб тәкъдим итмәбез. Ләкин бәлки килә елларда. Ләкин һуңнан битендә 1 февральдә безнең балыкчы ырыуының улар күптән оешкандар, оешмалары бар, аларның ырыуның бар главаһы бар битендә, башлыгы бар. Шуңа күрә аларга шул гербтың проекты уже әзер һәм шулай ук 5 февральдә аларга шулай ук тәкъдим итәрбез гербты. Хәерләртә бик кәрәкле һәм фәһемле проект. Мен үзем Кыпсак ырыуы булам. 2010 елдан үз шәҗәрәм менән кызыксына башланым. Республика кимәлендә үткәрелгән сараларда катнашканым бар. Фәнис Биктәҗев Мәләвез районы Әбет авылыннан. Ысынлап та мына ырыуҙарҙың гербтары тип һөйләйбеҙ, символика тип һөйләйбеҙ. Мына ырыуҙарҙың, хатта ауылдарҙың картаһы ла бар икән. Рафил Рифғат улы ошо хаҡта ентекләберәк әйтеп үтегеҙ әле. 2020 елда эшләп беттек ошо картаны. Олы карта ул 1 йыллык кына эш түгел, ул беренче тапкыр эшләй башладык. 2007 елда меңләр ырыу торганда яда башлагас, ул шул карта эшләнек бер ырыуның. Шуннан ошо проект эшләй башладык. Салават Ишмөхәмәтов, Юлдаш Мөхәммәтов менән бергәләп хәзерге вакытта 36 том сыкты һәм һәр томдың, һәр китапта бар ырыулар. Ошо ырыулар, мәсәлән, Ене ырыуы, әйт. Шуның улар Ене ырыуның картаһы бар. Ауылдары, уларның биләмәләре. Һәм ошо карта әзрәк һөйләп үтегеҙ, ни теркәлгән бында? Шунда эшләргә бул. Монда бул картала 2000-дән ашу ауылдар, башкорт ауылдары. Саф башкорт ауылдары һәм катнаш башка милләт катнашкан ауылдар шунда күрсәтелгән. Монда нисек ырыулар тарихи Башкортстанда нисек урынлашкан, уларның ауылдарын һәм был хәзерге Башкортстан Республика сектәреннән түгел, күрше төбәктә яшәгән башкортлар күрсәтелгән. Ошо картала. Башкорттар тамырлы халык булган региондарда шулай теркәлгән. Пермь битендә, Оренбур, Татарстан, Курган, Свердлов өлкәһендә. Әле мен уйлап карайым да, мен башыма ла һаймай, ул күпме хезмәт, күпме ел иде. Ул теге миллиметрда бултырып дигәндә һанап сыгарга кирәк була иде. Һәр бер кешене тиерлек. Менә ошо картаны төзүгә менә Рафил күпме вакытыгыз китте? Тамам әйтәм, 2007 елдан эшләй башланык. Менә 2020 елда гына ошо тамаенса һаман эшләнелә. Чөнки безнең сайттарда ошо карта алдык һәм безнең крайбеттар көн һайын тиярлек шылтыраталар. Менә ошоны төзәтәбез, ошо алды, аны тагып кисәген менә Илеш районындан шылтыраттылар. Кыргыз ырыуының Итәксе, нишләп безнең авылда опять дөрес күрсәтмәнегез дип. Һәм безнең ерләре менә әдгенә Татарстанда дөрес күрсәтмәнегез, әдгенә икенчерәк күрсәтергә кирәк дип менә ошо эшдә. Унда кешеләр күп буласак әле, бар һәм буласак. Улар менә нисегәрәк һөйләшеп алып барасак. Был нимәгә нигезләнеп, үзегезнең дөреслекте дәлилләсәк. Әлбәттә, документларга таянып эшләйбез. Әлбәттә, күп кенә тарихчыларның, краветтарның әлбәттә дәлилләп безгә мөрәҗәгать итәләр. Уларның кабул итәбез инде уларның предложенияларын. Дәлилләре булһа инде. Булмаһа нишәйгән монда. Һез үзегезнең дәлилләрне тәкъдим итәһегез. Ысынлап та эзләнгән һайын ниндәйдер яңа асыштар килеп сыгып тора. Фәнни гамәли конференциялар үткәрәһез, түңәрәк өстәлләр үткәрәһез. Ниндәйрәк һораулар менә азаккы вакытта күтәрелде, көнүзәк дип әйтергә мөмкин. Әйтергә кирәк, менә безнең ырыуларда өйрәнә торган небез традициябыз, историографический традиция әйтергә була инде. Ул күптән килә. Руденко Гермовцның башында өйрәнә башланалар башкорт ырыуларын, Кузеев, Асфандияров һәм башкалар, алар күп, ләкин әлеге вакытта безнең күз уңганда иң мөһиме ул академик нейдән, Телмәрдән
уны ябайлаштырырга һәм халыкка таратырга. Ошо безнең күп материалдар йыелды һәм без ошо материалды, ошо информацияны кешеләргә җиткерергә тиешбез. Һәм безнең шуңа күрә ошондай проекттар эшләп башлана бит инде. Рафил Ревгатович әйтеп үткән история башкирский роду бит инде. Ошо нидер бит инде шулай ук монда ошо брошюраларда без башкортлар һәм Башкир Пермский край, Свердловский край бит инде килә сыктылар брошюралар. Монда ябайлаштырган формасында шулай ук ырыузар тарихы шулай ук без монда бирәбез. Ягъни һәр бер кеше ниндәй генә төбәктә яшәмәһен, ошо нидәрде күрә ала, аңлай ала, нисек үзенең шәҗәрәһен төзергә икәнлеген, кайда мөрәҗәгать итәргә, нисек архивларда эшләргә һәм башкалар. Төньяк Көнбайыш, башкортларның Төньяк Көнбайыш диалектының эшенең әүдемлеге, популярлашуы, ул без башкортлар хәрәкәте менән бәйле. Рафил Рәфгатов туларак һөйләгән, ниндирәк эшләр алып барагыз? Инде уңышларыгыз бар. Эшләр егеттер, Аллага шөкер, һәйбәт алып баралар. Безнең актив краеведтар бар, җәмәгать эшмәкәрләре бар. Тәүдә әйтермен, менә Нефтекамский һәм Туймазы калаларында безнең төбәктәр дип әйтергә кирәк. Ике үдәк менә. Һәм улар шу үдәктән менә эшләрен алып бара. Һәм улар эшләр нисек менә Төньяк Көнбайыш диалекты кабул итү турында улар күп эш эшләнделәр. Опрос эшләп, менә кешеләр белән һөйләшеп, һәм безгә инде уфага менә мөрәҗәгать иттеләр. Менә шундый проблема бар. Ошо проблеманы әйдәгез решать итәйек һәм менә шундан безнең краеведтар иң төп әйтергә кирәк, без башкортлар оешмага ул безнең менә ырыузар хәрәкәтендә нигезләнгән. Ягъни без әле шулай ук 10-20 буаттан башында дигәндәй эшләп башланак шу егетләр менән, алар күп егетләр, яшь егетләр шул сакта булгандар бит инде. Без шунда ук нидәр ырыу оешмаларын оештыру, мәсәлән, 2011 елда без Гәрәй ырыуының йыйынын үткәрдек, һәм Елан ырыуының, Кыргыз ырыуының, шулай ук шуннан инде ошо актив кешеләр безгә сыга башлаганнар һәм уже 2019 елда Корылтай, 5-нче Корылтай сектарында, монда Торатау 2-нче көнендә Торатауда булды бит инде. Можно сказать, стихийно русча әйтмәшләй, Аскан нигендә, йорт тирмәһендә, Аскан тирмәһендә ошо Көнбайыш башкортлары, краеведтары йыелгандар да һәм нимә эшләйбез икәнен харалтыйды. Әйдә оешайык, берәй оешма, хәрәкәт оештырайык. Шуннан башлап инде шундай рәсми рәвештә инде ошо оешма эшләп китте инде. 29 гыйнвар көндә Борай районы үзәгендә елдә керүе. Анда Коры башы айласак, шулай монда Эльвира һәм Азат Шакирян әйтүләр бит инде индирек саралар үткәнен һәм 5 февральгә аңлавым сайбы балык сыруы. 5 февральдә балык сыруының Коры башы улар барһы бар. Алар барһы бар, алар бик әүдем эшләйдәр. Балык сыруы үзе бит инде ул борынгы нәй бит инде үзләренең тамырларын беләләр, бик әүдем кешеләр, шулай ук тарих ягыннан гына түгел, хәтта мәдәни реконструкция ягыннан бит инде бик әүдем эшләйдәр бит инде. Шуңа күрә анда үткәрүе үзенә инде нисек булып тора. Һәйбәт матур үтәсәктер. Белә. Елдәктәрҙең корына кемдәрҙе саҡырып ҡалабыҙ? Елдәктәр дөйем алганда, алар бит инде төрлө райондарда яшәйдәр бит инде. Беренчедән Борай районы, Дүртөйле районы, Илеш районы, Сакмаш районында. Һәм аларның вәкилләрен саҡырабыҙ. Мин әйтеп киттем инде, алар әле вакытта быға тиклем оешмагандар, шуңа күрә безнең төп маҡсатыбыҙ ошо ырыу хәрәкәтенә аларҙы ылыҡтырырға. Шуңа күрә без ышанабыҙ, аларға безнең тәҡдимәләребеҙ оҡшар һәм алар әүҙем итеп ырыуҙар хәрәкәтенә ҡушылырҙар. Һәм тағы шуны әйтеп үтергәрәк, безнең һәр дүшәмбе һайын ырыуҙар ҡоры һәм безнең был бөгөн старт рәүешендә ошо проектыбыҙ. Һәм әйтәйек, киләһе аҙнала, ул 1 февраль буласаҡ, унда без балыҡсы ырыуы вәкилдәрен көтәбеҙ. Шул ырыу башлыҡтары һәм башҡа тарихсылар, тыуан яҡты өйрәнеүселәр, балыҡсы, иректе, унлар, ҡанлы, ғәйнә, гирәй, ҡырғыҙ, мин
башкорттары юрми, менә ошо ырулар турында без һөйләшергә итеп тотабыз. Ул безнең якынса бер 2-3 айга худласак, ул һәрбер дүшәмбене мотлак рәвештә карап барырга онытмагыз, чөнки бу сынапта тарихи тапшыруларның береһелер дип ышанам. Мына ошо эштең әһәмиятен билдәләп тагылап безнең тапшыруны тамамлап бара. Ниндәйдер фикерегезне әйтегез әле, нимәһе менән һеҙҙең өсөн, шәхсән һеҙҙең өсөн әһәмиятле? Ни өсөн без ыруларыбызды белергә тиешбез? Чөнки безнең ыруларыбыз, уның тарихы ул бөтә башкортларның, хатта безнең илебезнең дә нигезе булып тора. Без нидән генә түгел, халыкның гына түгел, хатта һәрбер гаиләнең нигезе булып тора. Ягъни без бит хәзер шәҗәрәт, шәҗәрәт генеалогия бик үсешкән бит Башкортстанда. Хәзер геральдика үсеш алыр дип ышанабыз инде. Шуңа күрә ыру хәрәкәте, ырыуны белү әлбиттә һәрбер кешегә, һәрбер гаиләгә бик мөһим һәм ул безнең регионның, Башкортстандың бренды булып торасак дип ышанабыз. Юлдаш Мөхәммәтов әйткән һүзләргә кушылам. Бу милләттең, башкорт милләтенең киләсәге менә шу ыруларның тарихын белү. Дөрит рәхмәт, кызыклы һәм йөкмәткеле әңгәмә өчен. Тарих фәннәре кандидаты, Башкортстан Республикаһының Фәннәр академиясының стратегик тикшеренүләр социомәдәни анализ үзәге итәкчесе Юлдаш Юсупов һәм философия фәннәре кандидаты Рафил Рифгать улы Асылгужин булды. Студиябызда кунакта. Уңышлы көн һеҙгә. Шулай, хөрмәтле достар, ырыулар корына старт бирелде. 29 гыйнварда Борай районы үҙәгендә Елдәк ырыуы ҡору үтәсәк. Уның һөҙөмтәләрен шулай без сәлам программа дәвамында күрһәтеп барабыз. Һәм иртәгә 27 гыйнвар көндә безнең Сәлам Республика проектының шулай без бергә дигән этабында Әбйәл район вәкилләре катнашасак, без инде районның ардаклы нәселдәре, династиялары белән таныштырырга итеп тотабыз. Шулай ук сәламәтлек һәм дә әүдем тормыш алып бару елына карата ниндирәк саралар уза, барыһын да күрһәтеп барырга дигән максат куйганбыз. 9-10 арасында Сәлам Республика проекты менән бергә булабыз. Тура эфирдарда осрашканга тиклем һау булыгыз.